Татарстан Дәүләт Советында Республика президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе утырышы булды. Туларак киләсе язмада. Комиссия рәисе Марат Әхмәтов татарлар күпләп яшәгән районнар мисалында телне, традицияләрне саклау, үстерү тәҗрибәсе буенча үткән очрашулар нәтиҗәләре белән таныштырды. Шәһәр районнарда эшне активлаштыруның төп юнәлешләренә тукталды. Безгә үзебезнең татарлыгыбызны мескенлек дип түгел, безнең милли горурлыгыбыз, рухи байлыгыбыз дип кабул итәргә кирәк. Менә шушы рухны сеңдерә алсак, ул вакытта безнең нәтиҗәбез булачак әлбәттә. Инде икенче күзлектән караганда мөхитме, телме, алар икесе бергә янәшә бара торган, берсеннән берсе аерылгысыз. Мөхит татарча булып кына, әгәр дә синең телең юк икән, ул мөхитнең ни кирәге бар? Телең булып син мөхитне аңлый белмәсәң, ул вакытта синең милләт вәкиле буларак бәһәң никадәр. Менә шуңа күрә безнең алып бара торган эшебез дә барырга тиеш ике канат белән бергә. Тел ягы белән дә, мөхит ягы белән дә, алар берсен-берсе бары тик һичшиксез тулыландырачаклар гына. Утырышта чыгыш ясаучылар татар телен үстерүгә бәйле чараларның үтәлешен гамәлгә ашыру буенча фикер алышты. Мәгариф һәм фән министрлыгының Милли мәгариф идарәсе башлыгы Лилия Әхмәтҗанова татар теленнән яңа дәреслекләр октябрь азагына кайтарылачагын ышандырды. Чыгыш ясаучылар нигездә вазифаи юнәлешләре белән бәйле чаралар турында да сүз кузгалтты. Аеруча иҗади бәйгеләрнең мөһимлеге ассызыкланды. Тәүнә бу бәйге әсәрләргә бәя бирү белән генә шикләнмичә, аларны китапта, электрон версиясын интернет шелтәрендә бастыруны, матбугатта чыгаруны, аудио китаплар яздыруны күздә тота. Комиссия составына кермәгән, ләкин кирәк булган очракта чакырылучыларның берсе Ремзил Вәлиев әлеге бәйгеләргә карата үз фикерен белдерде. Бәйгеләр, җырчылар һәм язучылар арасында бәйгеләр белән бик шаккатырып булмый. Алар булды инде, лауреатлар да күп. Шуңа күрә теләк кенә шул шедеврлар иҗат ителсен иде. Яшь язучы шагыйрьләрне җәлеп итү өчен үз юлым дип аталган республика күләм иҗади конкурс лабораториясе ачу һәм татар сүзе республика бәйгесен оештыру тәкъдиме дә ясалды. Татар сүзе бәйгесе республика күләм масштабта зур проект буларак уссын, шын мәгънәсендә нәфис сүз жанрын күтәрерлек булсын. Үсеп килүче яңа буын өчен Милли мультфест балалар кинофестивален оештыру да өстенлекле юнәлеш. Фестивальгә татар телендәге эшләр кабул ителә. Киләчәктә әлеге материалларны Шаян ТВ балалар телеканалында һәм балалар бакчаларында күрсәтергә мөмкин. Утырыш барышында татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов кайбер министрлык ведомстволарның татар теленә сүлпән мөнәсәбәтен дә әйтте. Бик күп игътибар кирәк булачак безнең башкалабызга. Аның җитәкчелегенә мин зур үтенечем бар инде, алар бу мәсьәләгә мөнәсәбәтне үзгәртсеннәр иде һәм мәктәпләр, балалар бакчаларының эштәлегенә, аларның тышкы матурлыгы белән түгел, анда милли мөхит, милли телдә белем һәм тәрбия бирү эшләре ничә икән, менә аның тырышына күбрәк игътибар итсәләр. Шәһәрләребездә бит мәдәният идарәләре дә бар, менә аларның безгә бик зур ярдәме кирәк. Бирәк тә Казаныбызның, Ярчаллы шәһәренең, Әлмәт, Бөгелмә, Түбән Кама кебек, Алабуга кебек шәһәрләрнең. Телгә хезмәт итүне дәүләт заказын үтәү дип кенә кабул итәргә ярамавында дәлилләп күрсәтте Марат Әхмәтов. Шулай ук республика районнарында вакытлы матбугатка язылу кампаниясын оештыру турындагы эш планнары да тикшерелде. Мәсәлән, Акчарлак, Ватан Татарстан, Атналык, Шәһри Казан газетлары, Казан утлары, Шаян журналлары, район газетлары, Алексейск, Алпас, Кама, Тамагы, Түбән Кама теләче басмалары абунәчеләр санын арттырган. Исегезгә төшерәбез, әлеге комиссия беренче утырышын 15 июльдә уздырган иде. Татарстан президенты быелгы юлламасында без татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясенә зур өметләр баглыйбыз дип белдергән иде. 2 ай вакыт әлбәттә аз. Алга таба икенче утырыш нәтиҗәләре өметне аклар дип ышанабыз. Мөршидә Җиһан, Рәфкать Зиятдинов, Татарстан яңалыклары.